Тапшыруыбызны башлап экраннар алдына иске куладка бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Юнусова Наҗия Киям кызын чакырып алабыз. Бүген аңа 55 яшь тула. Шушы олы тантанасы белән ихластан аны якын дуслары, күршеләре Багдалова Гөлҗихан Рязаповна һәм Кузяева Наҗия Абдрәшитовна котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Әкрен генә җир өстен мамык юрган белән каплагандай ап-ак карлар ява башлады. Шундый ук ак, эшкерсез күңелле якын күршебез, дустыбызны шул матур мизгелләрдә килгән юбилей тантанасы белән котлап китәсебез килә. Һәрбер адам баласы төрле. Һәммәбезнең дә үз матур сыйфатлары, кимчелекләре дә байтак. Ә менә бүгенге милаем хатын-кыз турында сүз алып барганда гел яхшы ягы гына күңелгә килеп телгә алына. Чөнки ул дөрестән дә саф күңелле, усаллыксыз, гел кешеләргә ярдәмгә ашыга торган якыныбыз. Без аны сер сандыгыбыз дип тә, беренче ашыгыч ярдәмчебез дип тә атыйбыз. Ул күп райондашларыбызга үрнәк булырлык матур гомер кичерә. Дуслары да, якыннары да аны хөрмәт итә. Кадерле күршебез, 55-дә син артыңа борылып карасаң, үзеңә ошарлык нәтиҗәләр ясаган булыр идең. Шөкер, Ходай биргән гомерең заяга узмаган. Бар тиешле вазифаларыңны үтәп киләсең. Теләгебез алда да шулай матур аралашып, күрше хакын хаклап, бергәләп яшәсә идек. Иң мөһиме, саулыгың какшамасын. Якыннарың гел янәшәңдә булсыннар. Кайгы-хәсрәтләр, бәла-казалар гаиләңне уратып узсын. Юбилей бәйрәмен олы сөенечләр алып килсен. Күрше хакы, Тәңре хакы диләр. Шуны онытмыйча яшибез. Бергә булган матур вакытларда бер минут та сагыш белмибез. Котлы булсын матур юбилеең, бәхетләрең килсен мул булып. Күңелләрең бәйрәм хөрмәтенә шатлыкларга торсын тик тулып. 55 яшь әллә ни күп түгел. Гомерләрнең күркәм мизгеле. Син дә шуңа матур кыздай булып яшисең бит әле, билгеле. Йөрәккәең типсен дәртле булып, йөзләрең балкысын шатлыктан, аяк-кулың белмәсен сызлаулар. Озактыр син әле картлыктан. Хөрмәтле Наҗия Киямовна, юбилеегыз мөбарәк, табыныгыз тулы һәм түгәрәк булсын. Дусларыгыз сайлаган җырны бергәләп тыңлыйгыз. Дусларымның иң башына кайгы килсә сөяләм, шатланыр минутларымда алар белән сөенәм. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Дуслар белән бар шатлыгым, бар шатлыгым хәбәре. Чын дусларга сөю җыры, сөю җыры сәламе. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Тынычлыгында, бу матур дөньяларда, сез туганнар, сез дусларым, булыгыз яннарымда. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрәк. Дуслар булса бу дөньяда яшәүе җиңелрәк, тормыш яманлыклары да
Görünmeyip gibi girer. Ey madınsız, ey istedin sana patlayıp bulsaydı, ey Hıday balakayım. Dostlar bulsa bu dünyada yaşağı jingilirek, sormuş yamanlıklarına görünmeyip gibi girer. Dostlar bulsa bu dünyada yaşağı jingilirek, sormuş yamanlıklarına görünmeyip gibi girer. Sormuş yamanlıklarına görünmeyip gibi girer.